Шәчәкле яз туганнарым белән, дөньяда минең иң бәхетле. Рәхмәт тормыш чәчәкләрең өчен, алар шундый матур, назлылар. Табигатьне һәр мизгеле күргән һәм чәчәккә күнгән язы бар. Рәхмәт димен гүзәл тормышыма, язмышыма мең рәхмәтле. Чәчәкле яз туганнарым белән, дөньяда минең иң бәхетле. Рәхмәт димен гүзәл тормышыма, язмышыма мең рәхмәтле. Чәчәкле яз туганнарым белән, дөньяда минең иң бәхетле. Рәхмәт тормыш туганнарым өчен, алар шундый